Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум, мөселман кардәшләр. Безнең бүген Акмәчет студиясендә кунакта Акмәчет мәдрәсәсенә читтән торып уку бүлегенә укырга килгән ике шәкертебез белән бераз әңгәмә корып алырбыз. Фәнил абый һәм Ринат абый, сез үзегез турында кыскача таныштырып китсәгез иде. Мин Фәнил Нургали улы Фәнил Зәй төбәгеннән шушы мәдрәсәгә үземнең дин буенча белемемне арттырырга килдем. Бу мәдрәсәгә инде мин бер өч еллап элек медосмотрлар узып, әзерләнеп документлар җыеп куйган идем. Күрәсең, Алла Тәгалә юлны ачмагандыр инде. Быел шулай уйлаштык, уйлаштык та, әкрен генә сөйләшеп килдек тә. И көтелмәгәндә шулай безнең мөхтәсиб, мөхтәсибәтебездән имам мөхтәсибебез Фатих хәзрәт Нуруллин безгә направление биреп, шушында, шушы мәдрәсәгә, Акмәчеткә укырга дип ниятләп килдек инде. Әлхәмдүлилләһ. Зәй шәһәрендә сез кайсы өлкәдә эшлисез? Зәй шәһәрендә мин үзем автобус йөртүче булып, Таграс организациясендә нефтяниклар йөртүдә эшлим инде. Шул нефтяникларны тәэмин итәбез инде без, вахта, вахтада йөртәбез. Ренат абый, сез кайсы яклардан? Мин Яңа Чишмә районы Шахмай авылыннан килдек инде без монда. Без өч кеше килдек. Әлхәмдүлилләһ, монда бу мәдрәсәдә безнең элеккеге мөхтәсиб Газизулла хәзрәт укып чыккан иде. Быел инде Тубылга авылыннан тагы бер шәкерт укып бетереп кайтты инде безнең якларга. Без бу мәдрәсә белән таныш идек. 2 ел бу мәдрәсәдән Алла Тәгалә разый булсын. Шәкертләр алып килдек Рамазанга. Былтыр да, быел да Рамазанга ай буена шәкертләр алып килеп, егетләргә вәгазьләр сөйләтеп, тәравихлар укып, шулай танышкан идек. Быел инде ниятләп, әлхәмдүлилләһ, үзебез дә укырга килергә булдык. Шулай бик әйбәт ашату искиткеч тору җирләре әйбәт, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә разый булсын һәр барчаларыбыздан. Иншаллаһ, менә сез бу мәдрәсәне тәмамлагач, иншаллаһ, сезгә имам хатиб, ислам нигезләре мөгаллиме дәрәҗәсе, квалификациясе биреләчәк. Менә Фәнил абый, сез имам хатиб булып эшләргә теләгегез бармы? Онысын әйтә алмыйм инде. Без инде иң беренче булып шул әзрәк аң белемебезне арттырырга дип килдек инде. Анысын инде ничегрәк белмим инде. Алла Тәгалә ни язгандыр инде, менә ничегрәк. Әйтергә дә белмим инде анысын, әлхәмдүлилләһ. Алга таба Алла Тәгалә ни язган шул булыр дибез инде. Ринат абый, ялгышмасам, сез имам хатиб булып эшлисез, әйеме? Мин шул вазифаны башкарам. Мин инде белемем юк иде дә, ләкин бу вазифага алынганчы 8 ел Гамин ширкәтендә директор булып эшләдем инде. Намазга басканнан соң шул бабайлар сайлап куйганнан соң инде эштән китәргә туры килде инде аннан. Ике эшне бергә алып барып булмый. Инде менә шул белемне арттырырга дип инде, әлхәмдүлилләһ, монда килдек инде. Мин хәзер мәчеттә генә торам. Шул имам булып эшлим инде да, авылда. Мөселман кардәшләребез өчен әйтәсем килә, безнең бу елны Акмәчет мәдрәсәсенә укырга килделәр 22 кеше билгеләү сессиясенә. Күбесе инде аның Татарстан районнарыннан, Башкортстан Республикасыннан да күп кеше бар. Бу инде Диния нәзаратының эшчәнлеге турында әйтә, бөтенесе дә юлламалар белән киләләр безнең Акмәчет мәдрәсәсенә. Менә сезнең билгеләү сессиясе тәмамланып та килә. Сез мәдрәсәдә 7 көн яшәп, гыйлем алдыгыз. Безнең мәдрәсәбез турында нинди фикерләр барлыкка килде, нинди хисләр? Безнең гыйлем бирү дәрәҗәсе, остазларның ничегрәк яшәү шартлары сезгә канәгатьләндердеме сезне, Ринат абый? Әлхәмдүлилләһ, бу бернинди ялгансыз инде монда мин болай ашаулар инде монда искиткеч, действительно, егетләрне бик ашау да, тору да инде монда бүтән мәдрәсәләрне әйтәм, мин булганым юк, но монда инде чикләнмәгән бер әйбер дә. И без ниләрдән дә, остазлардан да бик канәгать, мин һәрберсеннән күренеп тора инде, әлхәмдүлилләһ, теге Аллаһ Тәгаләнең нуры бар. И безнең монда инде җиңелрәк тә булды. Үзебезнең якташлар монда иде. Бу мәчет, бу мәдрәсәдә эшлиләр дә инде. Алардан да Аллаһ Тәгалә разый булсын, безгә ярдәм иттеләр инде. Без бик канәгать, әлхәмдүлилләһ. Бәлки берәр теләкләрегез бардыр, менә киләсе елга укырга килергә теләүче кешеләргә. Нәрсә диясе килә инде. Без шул кыска гына вакыт эчендә дә аңлаешмаган сорауларга бик күп мәгълүмат алдык. Әлхәмдүлилләһ, менә фикһтан Рафик хәзрәт инде безгә шул хәтле күп мәгълүматны бирде. Ул инде ул сораулар гел авылда булып тора бит инде, теге основной гыйлем юк бит инде авылларда. Мин нәрсә диясе килә? Бөтен кеше гыйлемле булсын иде инде. Сезнең нинди фикерегез, Фәнил абый? Фикер монда яхшыдан башка фикер юк. Остазларыбыз шул хәтле, барысын да берсен дә аерым әйтеп булмый. Барысы да шул хәтле яхшы аңлаталар, шундый менә шундый яхшы мәгаләмәдә, шундый матур итеп аңлаталар. Аларга бер нәрсә әйтеп булмый. Болай йөрү чакларыннан шул хәтле менә очныйда укыйлар инде яшь яшь егетләребез, алар әйе шул хәтле алар да шундый олыларны олы итеп торалар, һәр һәр чагында исәнләшеп китәләр. Әйе, шул хәтле ниләр, тәртиплеләр, тәртип шул хәтле әхлак ягыннан бу яктан бер сүз әйтеп булмый, шул хәтле яхшы өйрәтәләр. Сезгә кышкы сессиядә уңышлар телим, бөтен имтиханнарыгызны биреп бирүләрегезне телим. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алырга насыйп әйләсен. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.